MTV. Сәлем дуслар! Бүтін дүния халқының иқтибары хәзерге вақытта илебезгә төбәлгән. Россиянең 11 шәһәре шул исәптән Казанда да футбол буенча иң яхшы оста команданы сайлыйлар. Ярый, алар сайлый торсын. Безнең үзебездә дә иң яхшы җырлар, клиплар чемпионаты уза бит әле. Бу атнаның музыкаль каймак хит парадында җырлар узышы ничегрәк үткән? Кем кемгә юл биргән, кайсылары лидерлыкка чыккан. Һәм гомумән, җырлар чемпионатында үз урыннарын алган 15 җырчы футбол беренчелеге белән кызыксына микән? Матчларны карыймалар. Буларның барысын да бергәләп хәзер үк ачыкларбыз. Сезнең белән мин, Гүзәл Зиятдинова, киттек. Иң яхшы клиплар рейтингын бу атнада Алмаз Мирзаянов ачып җибәрә. Чемпионат уйнарын карарга һич җай туры китереп булмый. Әле бер, әле икенче сабан туйда чыгыш ясап йөри инде җырчы үзе. Яшь вакытта Алмаз баскетбол уйнаган бит әле. Укыган вакытта аны озын бойлы булуын күреп, хәтта училище командасына да чакырганнар. Нибары бер очко кертем. Анысы да үземнең команда дәрәҗәсенә эләкте дип көлә җырчыбыз. Шул хәлләрдән соң егетне команда өчен уйнарга бүтән чакырмаганнар. Аның каравы, Алмаз безнең хит-парадта үз лаеклы урынын тапты. Яратып яши дип исемләнгән җыры белән бу атнада ул 15-нче урынны яулады. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Телефонlarınızı alıp kız baytıp güne yürü bulmayı bitin. Bir нәрсе көрмейсіз. Sözlük şanala şuğanınız var mı? Hayır. Paketқа pişen tuturup şuğanınız var mı? Yok. Şuğasınız kile mi? Hayır. Gittik eydi. Yaratıp yaşasan, ömür matur uza. Süyünüp karşılık doğanın arını. Uftanıp yaşasan, yürekine tuza. Şeşlerge şal kerite zarları. Dünyanı yaratıp, doğan dip can atıp. Ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp, doğan dip can atıp. Ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Бәхетле булырга сөйініп яшәргә Құдайының сұрқы біз дұғасын Ялғызлықтан күйіп язмышқа күйініп Ялғыздың яшәргә язмасын Дүнияны яратып, doğan dip can atıp Ömür ul bir kızka unutmayıp Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Pişen kayın alamız. Бүләк битик сөю, наз күткән жаннарға Күтіп алык берге языларыны Яратып үнедәшік ялғыз қалғанларға Қызғанмый үләшік назыларыны Дүнияны яратып, doğan dip can atıp Ömür ul bir kızka unutmayıp Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Dünyanı yaratıp Doğan dip can atıp Ömür ul bir kızka unutmayıp Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Dostlarını dünyanı yaratıp
карьерабызның шираттагы баскычында эстрадабызның шын спортчы җырчыбыз урын алды. Футбол белән дә, хоккей белән дә кызыксына, үзе кикбоксинг белән шөгыльләнә ул. Әлеге спорт төрендә аның хәтта уңышлары да шактый икән. Футболны яратып карау бер мәсьәлә, менә үз юлыңа танылган спортчы Данияр Билелетдинов хөрмәтенә исем кушу булса инде кешенең чын җан атар булуын дәлилләүче тагын бер факт. Әйтимме инде кем икәнен? Каршы алыгыз, Айдар Галимов. Бу атнада ул яшәп калык җыры белән 14нче баскычта. Безне сынаса да, язмышы безне кыйнаса да, сагышка юл куймабыз. Без бит җиргә яшәр өчен, яшеннәрдә яшнәр өчен, җырлар өчен тулганбыз. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Язмышларга каршы барыйк, кайгыларга башны салмыйк, бирешмичә җилләргә. Шат елмаеп хәл белешик, шатлыкны уртак бүлешик, иң бәхетле көннәрдә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Аллаһка шөкер кылып, изге дуаларны укып, гөрләшеп яшигәле. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшигәле. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгенә. Чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Кадерләрен белгенә.
Кичкене чакта урамнан кайтып керә алмадык инде. Футболын да уйнадык, йөгердек тә, суда кыйнырга ярата идек. Дус малайлар белән мавыкмаган шөгыль калмагандыр дип сөйләде безгә Ришат Фазлы Әхмәтов. Хәзерге вакытта җырчының туган авылында торуы билгеле. Авылдаш күп инде, әмма ничек итсә итеп, футболны да карарга вакыт табырга тырышам ди ул. Ә безнең Ришат җырлавын карарга вакыт җитте. Аның әйләнә дөнья җыры бу атнада хит парадның 13нче урынын яулады. Yarada güldüren, yılatıp da ölgüren. Eğlene dünya eğlene, bizni de eğlendiren. Eğlene dünya eğlene, tutup taptına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendire salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendire salmasın. Eğlendiripler salmasın, balganına tüzerlik. Başkaylar yelgende de Keller kalsın gülerlik. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendire salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Хәзер без хит парадта Эльмира Сөләйманова белән Рамил Галимҗанов чыгышын карарбыз. Чемпионат ничексең, ошыймы дигән сорауга Эльмира уеннарның һәрберсен игътибар белән каравын белдерде. Футбол барганда янымда берәүне дә ишетмим дә, күрмим дә. Баш аягым белән уенга чумам ди ул. Ә менә Рамил алдалап тормады. Бер туп артыннан 11 ир кешенең йөгергәнен карап утырырлык фанат түгел мин. Паркка чыгып, рәхәтләнеп үзем йөгереп кайтуны кулайрак та, файдалырак та күрәм ди ул. 2 ай булган инде. Һәр иртә саен йөгерүне гадәткә керткән җырчыбыз. Иң яхшы җырлар рейтингының 12нче баскычына да тиз генә йөгереп керде дуэтыбыз. Димәк, мин яшим синдә дип җырлый алар. Бергәләп карыйк. Tartıldı güngülün tartıldı, nişkelerden nişke kıllar. Yarattu mınarım, janımda tınlalı. Kullarında, küzlerinde, yüreğimde, demek niye şimsinde. Kullarında, küzlerinde, yüreğimde, demek niye şimsinde. Хит парадның 11нче урынына да килеп җиттек. Ә биредә чәчкә. Чемпионат, сабан туйлары, гастрольләр вакытына туры килгәнлектән, бар уенны да бирелеп карарга вакыт җитеп бетми. Матчларның берсен булса да фан-зонага барып карыйсыбыз килә ди җырчыбыз үзе. Ә без аның иң яхшы көн җырын хәзер карабыз.
Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, Мұңзары да, шатлығы да барысы артта. Юқсынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен, Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Шикәлләрегез Казан! Кешкәне алкышлап озатып калыйк та сәхнәбезгә Илдар Әхмәтовны чакырыйк. Ул чыгыш ясарга әзерләнә торган арада сезгә сер итеп кенә бер мәгълүмат җиткерим әле. Җырчыбызның улы җитди рәвештә футбол белән шөгыльләнә икән. Кем белә, бәлки якын киләчәктә шундый дөнья чемпионатларында Әхмәтов фамилияле үзебезнең уенчыбыз өчендә җан атарбыз. Шушы урында егеткә уңышлар телик тә бирегә әтисен чакырыйк. Илдар Әхмәтов, саташуларым мәллә, 10-нчы урын. Йокылларга җыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Әй рәхәт булган икән ул, янымда син булганда, тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель челтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт.
11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Хит парадыбызның шираттағы орнында футболның шын туғыры жон атарлары диджей Радик белән Айрат Сафин урнашты. Чемпионат башланганнан бирле бер уенны да карамый калдырган булмады әле ди футболга мөкиддән киткән Айрат. Ә менә Радикка шалтыраткан идек. Зинһар, аз гына матч биткәнче генә сабыр итеп торыгыз инде. Уенны гына карап битерим дә сөйләшербез диде. Монда нәрсә дип сөйләшәсең инде? Сораулар артык. Егетләр, хәзер тамашачыларыбыз каршында чыгыш ясагыз да, аннан сезне тоткарламыйбыз. Футбол каравыгызны дәвам итегез. Ә бүген 2 йөрәк җырыгыз белән сез 9нчы урынны яуладыгыз. Birbirine sirli күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкене дирә, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Үзеңгә барайын. Цыккан идем. Бер чибәркә сезләргә. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртән таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Безгә әле генә кушылган тамашачылар, сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Без 8нче баскычка килеп җиттек. Әлеге урын иясе Рамил Айметдинов та футболны яратып карый икән. Гомумән, мондый зур спорт чаралары бөтен халыкны берләштерә, бердәм итә. Чемпионатны үзебездә үткәрү Татарстан, бөтен Россия өчен бик мөһим вакыйга ди җырчыбыз. Без синең белән килешәбез, Рамил. Һәм хәзер синең үзеңне дә күрәсебез килә. Алдагы берничә минут синең хузурыңда. Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәң, ник качасың болытка. Дигәлесең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә. Ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Бергә дуслар җырлыйбыз, алкышлар. Ой нурлары сихерле, санаусыз серләре. Ятмасыңа эләксәм, хай кытылу икеле. Көтәм синең язмәңдә, йөрәгем бик тибә. Чыгая балыклардан, нур сибә бар җиргә дә. Хәзер чыгыш ясаячак җырчыбыз үзен футболның чын җанатары дип атай алмады. Бөтен дөньямны онытып, футбол карамый манысы.
Шулай да уеннарның ничек үтүе, кайсы команданың ничек уйнауы турында белеп торам ди хит парадның 7нче урын иясе Ландыш Нигъмәтҗанова. Ә үзе әлегә гастрольләрдә республикабызның төрле почмакларында чыгыш ясап йөри. Ә хәзер ул безнең өчен бер атна дип җырлар. Кайнар алкышлар белән каршы алыгыз әле үзен. Футбол белән артык кызыксынмый иде. Ә менә ирем белән олы кызым футболны бик ярата. Нәрсәсен яраталар икән шул кадәр дип аларга кушылып, Россия белән Мисыр арасындагы матчны карарга утырган идем. Уеннан айырыла алмадым. Бик кызык булды дип сөйләде безгә иң популяр җырчыларыбызның берсе Иркә. Моннан соң мин һәр уенны да карап барачакмын. Хәзер үземне чын футбол җанатары дип әйтә алам ди җырчыбыз үзе. Ә без үз чиратыбызда хит парадта бу атнаның 6нчы урыны синеке дип өздереп әйтә алабыз. Яраланган 2 ак кыз җыры белән йолдызыбызны хәзер үк сәхнәбез түренә чакырыйк. Küpler arasından izledin, Janğa ting yarımını görmedin. Yıllar aşa, köpürler aşa, Tabılasıbızını bilmedin. Sen de yaşagensin yaradmışa, Min de yaşagenmin simişa. Gider edik miken bu dünyadan, Mehabet bardağın bilmişəm. Biz birgə də indi bulalımabız, Ayrımda bula almabız. Yaralanğan 2 ak qış bulub, Yazmış yerlarında qalğanbız. Kişiler bit öz yazmışın taba, Бәхет тудырырга кавышып, Бәхет кәме әллә әрнүләргә, Дучар булдык инде табышып. Син дә яшәгәнсең яратмыйча, Мин дә яшәгәнмен симичә. Китәр идек микән бу дөньядан, Мәхәббәт барлыгын белмичә. Каршы алыгыз, хит парадның 1нче бишлеген бокс белән шөгыльләнүче Айгөл Рәхимова ачып җибәрә. Футбол чемпионаты белән кызыксынасыңмы дигән сорауга ул, карыйм мин аларны. Шул кадәр матур итеп йөгерә бит алар кырда. Алар янына үземнең дә чыгып йөгерәсе килә башлый дип җавап кайтарды җырчы кызыбыз Айгөл. Кирәкми, футболны уенчылар үзләре уйнасын, ә син безгә монда сәхнәдә кирәк. Чын ярату турында җырла әле безгә.
Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар диеп күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын мәхәббәт килә тик бер тапкыр, вакытларның бер кадерен. Яратканнар әйтсен сөю сүзен, мин яратам сине кадерле. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Иң яхшы клиплар рейтингының чираттагы баскычында Артур Салихов урын алган. Кичкенә чагында футболчы булырга хыялланган икән җырчыбыз. Чаллының КамАЗ дип исемләнгән командасы составында да булган ул. Тик минемчә, җырчы булу аңа күбрәк туры килә бугай. Артур, Ләйлә дип исемләнгән җырың белән син бу атнада 4нче урынны яуладың. Шәшкәләрдән тик берсен, күп бәләк сайлап ала. Сайлап алган назлы шәшкәм, бердән берем син миңа. Ләйлә, Ләйлә, Ләйлә гөл, бәхет телим сиңа гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Ләйлә, Ләйлә, Ләйлә гөл, бәхет телим сиңа гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Сайлап алган назлы шәшкәм, сула күрмә кырыма. Мәхәббәт суларын сибеп, торырмын тормышыңда. Ләйлә, Ләйлә, Ләйлә гөл, бәхет телим сиңа гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Ләйлә, Ләйлә, Ләйлә гөл, бәхет телим сиңа гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Клиплар чемпионатының иң кызыклы өлешенә җиттек. Лидерлар эшлегендә кем урын алган икән бу атнада? Сез әзерме? Лайыклы 3нче урын бу юлы Алинә Әхмәтшинада. Җырчы кызыбыз Җан Атарлар мәйданчыгындагы концертта чыгыш ясаган икән. Шул рәвешле чемпионатка да үз өлешен берникадәр керткән ул. Футбол белән артык кызыксынмыйм үзе, әмма мисал өчен булачак ирем футбол яратса, бер дә каршы килмичә аның белән бергә карар идем ди җырчы. Егетләр, сез ишеттегезме? Хәзер аның үзенә дә игътибар белән карагыз. Эх, алмасы дип җырлар ул хәзер. Яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә. Уртак сөю илтсен безне бәхетле киләчәккә, уртак сөю илтсен безне бәхетле киләчәккә. Эх, алмасы, алмасыла алмалары балгына, эх, алмасы, алмасыла алмалары балгына. Гомерлек
yanlarımda qalğanda Ömürlükке süydüm seni yanlarımda qalğanda olmasa olmasınla olmaları balğana olmasınla olmaları balğana Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğanda Ömürlükke süydüm canım yanlarımda qalğanda Işlarың olsa senin olma köbektu gerek Bit ışlarың olsa senin olma köbektu gerek Yüreğime aşıp girdin buldun məlle kübelek Yüreğime aşıp girdin buldun məlle kübelek olmasa olmasınla olmaları balğana olmasa olmasınla olmaları balğana Ömürlükке süydüm seni yanlarımda qalğana Ömürlükke süydüm canım yanlarımda qalğana Birinci орыннан нибары bir adım гына ayırıp duruşu ikinci basqычка орнашкан җырчы шын спортчылар кебек бик җитез һәм өлгер булып чыкты. Чөнки бу атнада ул бер юла хит-парадта 2 орын алды. Футбол карасам, бөтен дөньямны онытып бирелеп карыйм дип сөйләгән иде ул. Исегезгә төшердегезме? Әлбәттә, Илмира Сөләйманова. Әллә син, әллә мин җыры бу атнада аңа хит-парадның көмешен китерде. Yat şekilli Kuşaklap yakından Belmim bitengini Yürekten ayırası bulgaş Küzgü yangır yuva İsmengini Ellesin, ellemin, elleyi Bizde mehbet yolunda Adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaş Nigasın, niga biz kavuşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaş Nigasın, niga biz kavuşkan Aşık üzlerinin de jilleri tınmadı Bizning mehbetinin devamı bulmadı Kökten indi hazır bulutlar daraldı Bizning yürekler yaralı Ellesin, elledin, elleyik Bizde mehbet yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaş Nigasın, niga biz kavuşkan Чемпионатны mı, futbolны mı? Әлбәттә карыйм. Безнең Россия җыелмасы өчен беренче көннән үк җан атып тордым ди хит-парадның абсолют лидеры Эльнара Ганиева. Тагын җырчы кызыбыз милли ярыш көрәшне дә бик яратып карый икән. Ярый, вакытны сузмыйк. Беренче урын иясе лидерлыкны алган Эльнараның сөйгәннәрнең бели кадерен клибын хәзер үк карыйк.
Қадірлі тамашашылар, bu атнада ең популяр жырлар клиплар чемпионатында орыннар менә шулайрак білінді. Ең яхшы жырларны сезнең белән мин, Гүзәл Зияддинова барлап чыктым. Хәзергә яңа очрашуларга кадәр сау булашып торыгыз, сагынып торыгыз.